Түбәтәйнең ызынын чигеп бітіргеннен соң, менә шулай итеп куябыз, подкладка кисәбез, менә шушындай, шушылай итеп. И шул подкладка өстенә шул түбәтәйне куябыз, чигелгән түбәтәйне. И шуның беренче катын менә шушылай дәрәҗәдә тигеп чыгабыз. Шулай итеп һәрберсен икесен бергә тоташтырабыз. Ызынын. Менә шушылай була ул беренче каты. Шуннан хәзер шулай китә, инде куйганнан соң икенче каты башлана түбәтәйнең. Менә булай итеп куябыз, тигез итеп түбәтәйне. И шуннан менә бу икенче каты башлана шул түбәтәйнең, менә моннан тоже. Менә булай берсен түгәрәк итсәк, икенчесен откуслап кертәбез, менә булай итеп. Чтоб менә монда ни калмасын өчен. Җеп күренеп калмасын өчен, бархытка кирип барсын өчен була инде ул. Менә булай итеп. Менә бусын откусланып керде, менә булай итеп. Өченче каты, чтоб бу ни булып торсын өчен инде. Теге менә баш түбәсендә сызык булып торсын өчен, матур булып килеп чыга инде бу. Менә шушылай. Менә шушылай килеп чыга ул, менә. Беренче катын тегеләй әйләндереп тиктек, икенче катын моннан тегәбез, өченче кат шушылай килеп чыга. Шушыны тегеп бетергәннән соң, менә яңадан түбәтен шулай итеп подкладканы куябыз да, моннан астан кипшип куябыз, чөнки күшеп җирмәсен өчен инде ул ансынан тагын. И шушы ни белән, сабын белән, линейка формасында менә шулай итеп сызабыз. Менә шушындай узырлар сызабыз. И шушы ул һәрберсе 5 мм булырга тиеш аның арасы. Менә шулай итеп, и шуны яңадан һәрберсен сырып чыгабыз аннан соң, менә шулай сызып чыкканнан соң, һәрберсен менә шулай тагын сырабыз. Менә. Менә шушындай юбилар килеп чыга инде һәрберсенә. Менә шушындай сызыклар барлыкка килә инде. Моны бүтәнсен күрсәтеп мин. Хәзер шушы сызыкларга менә шушындай кертәбез, мишүккә дибез инде без аны. Ул кертелә, ни өчен түбәтәй матур булып күпереп торсын өчен, сызыклары беленеп торсын өчен. Шулай кертәбез, менә шушыннан башыннан башлыйбыз, менә шушы җиреннән, менә шушындан. Менә шуның өчен ителә ул, и шуны җайлап кына менә шушындан кертәбез, менә шушылай итеп. Менә. Менә монда кирип җитсен өчен, менә моны әзрәк тартабыз иннән арысын. Менә монда бу өрмәвендә калмасын. Менә монда төшеп утырсын өчен мишүккәсе. И моннан кисеп алабыз. Һәрберсен шулай кисеп барабыз менә. Менә беренчесен тыктык, менә хәзер шуннан икенчесе китә инде. Менә. Монда әзгәнә калдырабыз да, шуны калдырган хутны менә моннан тартып, имендә төшеп утырсын өчен менә булай итеп, менә моннан китмәсен. Китсә менә монда ямсыз булып кала, шуның өчен тартып куябыз. Моннан кисәбез яңадан. Түбәтәйне шулай чигеп бетергәннән соң, менә шушы үзер белән шуны тоташтырабыз бит инде. Ызынын менә шушылай дәрәҗәдә килеп чыга инде. Менә шушында башта менә шу ызынын тоташтырабыз. Шуны ырмавы күренмәсен өчен яңадан подкладка белән менә шунда
Tağın bir qat tigip çıgabız. Baş tübesin, mine bu iki ayırım bola bit. Indi baş tübesi bilen ızını tutaştırıp koyabız. Yaڭadan mine şuşulaytıp tigip çıgabız. Izının da yaڭadan mine bu ırmaulары kalmasın için ikisinin birge tutaştırgan mine mında bit indi tutaştırıla bit indi mine bu. Yemsiz bulup kala mine bu ırmaular. Mine şularını tutaştırır için mine şuшу patkılatkı bile yaڭadan mine şuşulaytırıp lektirip koyup mine şuşulay matur bulup kala indi ol bizden tübetey. Mine bu indi tutaştırılgan mine готовый tübetey indi. İşlenip bitken tübetey bula indi. Bu yağı çigilgen. Bit indi astaga mine tutaştırdık mine bu bütüney olmuştu готовый indi. Şunu şulaytırıp eğlendirip koyabız indi mine yani tübetey gelip çıgayınlar. Hazır men sizge mine şuşu tübeteyning kanитель bilen çigip kuşatem. Eң birinci bit indi tübetege resim tişirebiz. Resim tişirgenden soň şuşulay kiyirgilerge koyup, mine şuşunday kanитель mine şuşu bula indi ol, mine şuşunda bütünsi de çatırlı. Şunu mine şulaytıp kisebiz wagitip. Şuşunday derecede bula indi ol. Şuşulay. Hazır şunu şulay inege koyup kiremel olsa. Her birisin. Şunda tığıp koyup barabız mine şulaytıp. Şuşunday şılbır şekilde urilip barıla indi. Şulaytayda barabız. Kuşları da şulay. Şulay tartıp koyasın, ol özünçe dolqınlanıp, şuşunday formada kelip bara indi. Şunday şırbır formasında.